TV. Selam dostlar, keyifler şep benim oyuncularımız kelgen, men munda siz әзір yılmayışып отырған oyuncularımızны көргәч, keyifler тағы да көтәрелеп кетті. Әлі жырлау көне башлап жибәрсәк, бүтүнәй күңелле булар. Шулай итеп достар, без мында, сез мында, без башлыйбыз. Бүгінгі қонақларыбыз бигрәк тә шәп достар. Шуңа күрә сезнең белән таныштырырга ашыгым әле. Минем оң ягымда отырган егет кызларыбызны сез бик яхшы беләсез, яратасыз. Мөнир Рахмаев һәм Чулпан Юсупова. Дуслар, кәефләр ничек? Нинди яңалыклар? Бик күңелле, менә утырабыз әле. Исән саулар килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер. Ярар, молодцы, уңышлар һәм безнең шулай ук сезнең көндәшләрегез, сезнең каршы утыра торган уенчыларыбыз шулай ук. Сез белгән, сез хөрмәт иткән, сез яраткан Алина Сафиуллина һәм Раяз Фасихов. Салам. Yo, biz sizga qo'l chapdik bit, aynisha bizga qo'l chapdik. Менә уже Nindi diskriminatsiya. Nindi diskriminatsiya bu nene. Шулай булгач достар, инде үзегез күрдегез, таныдыгыз. Раяз, Алина, кәефләр ничек? Keyifler нашар булып китте әле. Қол шапмадылар. Lekin булып утырып торалар. Алар көндәшлекне ничектер икенче уровеньга чыгардылар. Әйдә улышыбыз, әйдә, бергәләшеп. 1-2 Қол шап алып сәне. Бұлай булгач барсының да кәефләр әйбәт. Инде яңалыклар тормышта, дөньяда. Бунда яңалыклар, безгә кагыла торган яңалыклар түгел. Алина синдә? Бер дә яхшы. Раязда килешәсез? Килештек инде. Бунда кайныйлар бик каты әле. Ярар, достар, инде барыбыз да таныштык, аңлаштык. Уен булгач, уенда командалар була бит, инде команданың исемнәре булырга тиеш. Менә сезнең якка да бер матур исем кирәк, сезнең командага да бер матур исем кирәк. Нинди исемнәр уйлап таптык? Без бүген уйлаштык та, көндәшләр белән дә сөйләшеп утырдык та, бернинди җүнле исем дә башка килмәгәч, синең костюмның төсләренә карап, безнең команда була сары, алар яшелгә әзер. Яшел командасы белән сары командасы. Sarılar komandası Rayaz Fasihov hem Alina Safiullina. Ülüşüme diyen kımışım deyip tırmış çeşegine mehabet anlatışı Rayaz hem yok kirek mi deyip munglanışı Alina'nın yumor hissi hem talant beyli. İki bala ise Rayaz bilen bir ul terbiyelewişi Alina nıklı tanıdığın bula alır mı? Oyun devamında görürüz. Bek әйбәт, менә уртада басып торам, бек әйбәт. Ярар, Раяз, сез риза булсагыз, мин дә килешәм. Yeşiller komandası Münir Rahmayev hem Çulpan Yusupova. Bir neçe sezon Yaşlık Tavışı hit paradan alıp barışı Münir'e bugün kamera aldığında ayrıca irkin bulur mıgayın. Lakin Çulpan da tışıp kalganlardan tügül. Kupkina konkurslar, türlü premiyeler laureatı özünün tavışı bilen Tatar istradasında öz ornun taptı. Uğuşlar tilik. Hər bir komandanın özünün менә монда безнең алда кышкырткычлар булырга тиеш, әле килеп җитмәде. Шуңа күрә достар, һәрберегез үзегез кышкырырга тиеш буласыз. Уен барышында менә мин алдан әйттем, мин беренче кышкырдым дип әйтмәсен өчен һәрбер команданың үзенең тавышы, сигналы дип әйтик инде булырга тиеш. Инде Без дип кычкырабыз. сез без дип кышкырасыз. Җавапны белә белән. Ә сезнең команда? Әзер дип чыгарабыз. Әзер дип кычкырасыз. Аңлашылды. Димәк, сезнең команданың исеме Әзер була инде. Әзер, без дә әзер, менә шундый бәләкәдә бүләк бирим әле сиңа. Ике командабыздан. Менә Раяз командасы, Мөнир командасы бар. Менә без шундый менә дис чыгардык әле генә, менә шуңа күрә сиңа шундый бәләкә генә күчтәнәш. Мөнир, рәхмәт бик зур сиңа. Алланың рәхмәтләре булсын. Мөнирдән махсус әле җырлаукыга бер көннән бүләк алып килгән юк. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Мөнир Рахмаевка. Дөнья үзгәрә. Һәм Раязга. Дөнья үзгәрә, Мөнир үзгәрмәй. Барбер подкуп айтып куйды сине. Туктагыз, ялгышты бугай, Мөнир командасы дип, да Чулпан командасы. Но мен моның өчен бер 10 балл бирер идем. Рәхмәт бик зур. Достар, инде команданың исемнәре билгеле, бүләкләр алынды. Шулай итеп әйдәгез, беренче турны башлыйбыз. Беренче турны башлап җибәр алдыннан Раяз дус. Менә хәзер бит инде Instagram дигән әйбер бик популярлашып китте, алга китте. Без сине һәр даим күзәтеп барабыз. Әле соңгы видео постны карадым, анда малаең белән җырлашып утырасыз. Балалар, кызыңны җырлаганын беләбез. Әллә балалар да җырга моңга тартылар. Артист буласыннар, киләм, сөйлә. Алар бик музыкаль икесе дә. Безнең инде Венера 3 yaşından benim белән сәхнәдә чыгыш ясаса, менә
балалар солянкасы деген проектта бірінші тапқыр шығыш жасады. Әміне улымның жырға тартылуы шулай бик ерте башланды. Сен көрген пост оқытушылар күнінен алар анда үшеу жырладылар. Фәрит Таишев белән Ландышның улы Әнвәр, Инназ Бахның улы Камил, һәм минем улым Рамазан, үшесе Түбәтәй деген трио Түбәтәй исемле трио астында Вадим Захаровның жырын башкардылар. Вадим үзе дә сахна артында аптырап кетті. Сен монарға шат Раяз, артист болуларын тілейсіңбі, балалар? Нормальныйрак штапсындар, конечно. Міне, бик дұрыс фикір, өзі башынан өзі кешірген кіші бик дұрыс сөздер айта. Аңлап айта, біліп айта. Раяз, оңыштар елдаш болсын, ең мехимі балаларға сізді шатландырып, қуандырып, сүйіндіріп міне тұрсыңдар. Шулай, сәлемәтлік. Достар, бірінші турда біз қазір экран біле ойнайбыз. Экранда 3 сурет барлыққа келешек. Шушы 3 суретке қарап, анда бір жыр яшірілген һәм жыршының исемін де айтырек керек, жырның исемін де айтырек керек. Алдан қышқырмайбыз, қышқыру сигналларыбыз білгілі. Шундан соңына жауап айтабыз. Иқтибар экранға. Нинди жыр яшірінген? Қарағыз әлі. Ана мұнда малайлар ойнап берилер, мұнда ауыл. Біз, Раяз. По-моему, bu менимчә Тимаевның теге җиде нишәп йөрдек, җиде Фирдус Тимаев җиде малай идек. Дөрес. Мен бит Фирдусның фанаты, менің җырларын яттан белә. Фирдусның фанаты булгач беләсең инде Раяз. Шунда да җиде малай һәм 10 бал күлеп утырмыйбыз, сезнең командаға өстәлеп куела. Siz qo'shib qura o'tirmag'iz, sizda qarab javob berib yaman. Мен yerning 10 bali бар, ул диск берди сеңа. Davom etamiz. Shulay qindi jir yashiringan bunda. Aha. Narsa yoramaydigan. Yozuv og'ir. Görüne ağırlık. Mordan. Biz. Hazır. Etmesin, ağır söz etmesin. Aşkazan balayda yazmalı. Kim başlara? Şimdi Asaf Ali. Dürüst. Sen onu sanmasın. Yok, ekmeğe de gelseniz ben bana сообщение yazma. Мен вообще Ауыр екен, ауыр екен, мен тоже Dürüst. Asaf Aliyev aytmasin ağır söz hem 10 bal sizin komandaga. Devam etemiz dostlar. Шумырт. Ой, Biz diger. Biz diger. Ақ шымыртты ақ сирин ме? Mi? Ақ шымыртты ақ сирин. Kim başkara? Rişat Fazıl Ahmetov. Yok mu? Yok, что ли? Parayımız ekranga. Ay seni sila verin. Aşımırtay asirinde. Yine başlık olur. Boşanıp oturmağız, 10 bal sizniki. Ура! Katlayımız. Devam etemiz. Soңғы 4-ші жырға da барайız. Нәрсәмінде Bu ne? Biz. Bu ne biz? Siz mi bu? Bu Rizat bilen Zinira Ramazanov'un jırları bir pepitip upkenden diyen jırları. Raya sen вообще молодец. Sen barsanın da fanat ahırı. No, конечно, elbette ki. Bu Rizat Zeynep Ramazan'la bir pepitip upkenden. Köyünümüz şulay başlama. Bir pepitip upkenden. Bir pepitip. Вообще, телевизорға қарап отырамын ғой. Sizge kızık mı? Olarını qarab oturun. Көңілім үшін дайы. Günün maşinanda Шын көңілден сүйініп отырамыз. Татар радиосы тыңла, Татар радиосы. Dostlar tağım 10 ballı sizin komandaga beremiz de koşabız ikinci turga. İkinci turga koşur aldığından Julpan sana şunday bir Türk mikan endi bu Sıngarada çıkan imiş-mimişlerden soň şunday so'rab beresi kele. Julpan Yusupov bilen Farid Nizamiyev arasında nerselerdir bar, mehabbet mul, nefret mul, nerse mene özüň söýläli barsana da. Bütün нәрсені білесіз. Білесі келе, ә? Қаралыбаларына. Şolay şol. Біліп бітірмәсіндер әлі міне. Әзгіне сыр болып қалсын. Нәрсе деп айтар әлі. Бәхітнің сыр болып қалса, бәхітлірек бола кіші деп айтар. Шуңа көре сыр болып қалсын, тизден барысы да ашықланыр. Allah bilse sır bulup degen tapşırıda Şulpan barsına söyleyecek, jırlavaki da söylemeyin dedi. Şolay mı? Әйе. Kızganış. Şunu bilese kilgeni. Aytayım mı özüm? Alarının məhəbbətləri. Rayaz Ali öyle bitirmegen. Yok. Alarının
имеш-мимешләре башланды театраль солянка проектында. Мин дә катнаштым анда. Шуңа күрә Бурында biz бүлдерәбез монсын. Икенче тур дуслар. Икенче турда дуслар, янәдән шулай ук экран белән экранда төрле сүзләр, сүз тизмәләр, ул сүзләр буталанган, чыгачаклар, шушы сүзләргә карап, кайсы җырдан, кемнең җырында мондый сүзләр бар икәнен сезгә бары тик дөрес, төгәл, тулы җавап әйтсәгез генә 10 балл бирәчәкбез. Карыйбыз. Юктан үпкәләштек. Бума без бәлки Салават Фатхетдинов та бар. Юпка үпкәләгән булып ятларга китәсең бит, аны мине үземне дә бәхетсез итәсең бит. Андый вариант бар. Бәлки дөрес түгелдер. Юк, дөрес түгел. Тагын бер сүзен чыгарып карыйбыз. Мөнир Чулпан, сез дә катнашасыз бу уенда. Не, без. Бу Ландышник Маджановның репертуарынан булган. Кем беренче адым ясар, кем дәшәр икән алдан. Өндәшергә горурлык дигән шайтан. Горурлык дигән шайтан, Ландышник Маджанова. Нәкъ дөрес өстенә бастың, Раяз. Молодец. Афәрин. Тагын 10 балл Мөнир әйе менә. Мөнир. Алина, Мин бик удачлы тордым әле син монда. бик уңышлы тордың, әйе, уңышлы тордың. Я бу җан татар радиосында бик кирәк ишетләр кызганычка каршы. Горурлык дигән шайтан. Шуннан да җавап дөрес булды. Чулпан, син давай Фәритне оныт әле, уйный әле, әмма. Беләсеңме, исеңдә микән Рифат, теге вакытта менә җырлау катнашкан вакытта мин беренче урын алган идем. Шуңа күрә бүген мәйтәм башкаларга да. Син инде башкалар беренче урын алсын ди. Менә бу сезнең яшем ишемдә тотып торам. Әйтәсе әйберләрем Менә акыллы кеше менә күренеп тораймы? Мин бит аларны белмим дип әйтүрмен. Ничек? Мин теге юлы мин Devam edemez dostlar, karıyız. İkincisi. Kile de kite. Kim kile de kite? Мин шауламыйм бу юлы. Үзегез белегез. Кызык түгел алай. Kile de kite. Чулпан. Әйдә, син бит беренче урын алган кеше. Мәхәббәт килә дә китә, әмма ашыйсы һаман да килә. Ансы да дөрес. Әйдәгез, килә дә ките сүзе инде бәлки күп җырда булырга мөмкин. Тагын бер сүзенә күз салып узыйга. Яз килә дә кит. Опа. Шул инде шул. Әйдә, оппа түгел. Әзер. Biz әзер, әйе, biz әзер. Әзер. Бу җырны җырлый җырлаган Салават Закиш. Әйе. Хәзер җырлый Элвин Грей. Җырның исеме Уфтанма. Уфтан. Килә дә китә. Уфтан. Тагын бал безгә. Тагын 10 балл сезгә, менә бит. Тагын 10 балл истәп куйдык. Аллага шөкер. Ә мин уйлаганым син Венера Ганиеваны кына әйтерсең. Ю. Devam edemez dostlar. Su oyunda. Әзер. Әзер беренче кычкырды. Без түгел. Без. Су буенда ушак яна. Бу вообще җайлы. Ушакны. Зөһрә Башаевлина. Ну, Йо, ушыр бу түгел дип түгел. әйт. Ol түгел, şu. Шулай дип уйлаган идем мин. Хәзер алар. Su oyunda. Түгел, команданы unutma. Без дигән. Без. Киткәнмен ялгыш. Әйдә. Кайсы команда? Су буенда ялгыз аккыш түгелдер инде әйме. Юк. Дир инде мөмкинме, Oyunda бәлки дигән ялгыз сүзләр юк. аккыш. Конкрет түгел җавап. Мин башымнан кырайтасы килде. Әйдәгез, тагын бер сүзен чыгарабыз алайса. Ялгыш. Без. Кара кышкырдым үзем. Бәхет эзләп чит җирләргә киткәнмен ялгыш. Әйе. Кем башкара? Бәхет эзләп Кем башкара? Кем әле бу? Татарстанның халык Ялгыш бәхет. җырчысы. Зәйнәп апа башкара. Зәйнәп апа башкара. Ялгыз талым. Афәрин. Наконец. Менә мин кысылмадым да, белмәдем дә әйме. Шакка пешкә. Эй, матур. Табанакның бик матурҗыларының берсе. Әйе. О, матур. Ишкәнегез бар инде, Чулпан ишкән бар инде. Ишкән бар. Ишкән бар. Кызганыч менә 10 балл тагын сезнең командага китеп. Безнең инде хәзерчә да 20 бал, аларның 100 бал. Әле аларны санамадык, хәзер түгел санап әйтәчәкбез менә. Йөзлек булмаса да, чүткә генә булса да алдарак баралар. Шуңа күрә бирешмибез. Дәвам итәбез. Так. Күзәрлек. О, аның турында җыр. Мин икенче сүзен көтәм. Безнең эстраданың җырын тыңласаң яртысы түзә. Арсы күзәрлек әйме. Әйдәгез. Түзәрлек. Бар фикерләр. Без әйтеп барыйм. Әйтеп бара. Юсия бәдерсен түзәрлек булсаң гына түгел.
Міне Раяз бек дұрыс айтқан екен. Бүтін жерде да бардыр енді түзәлік. Шуңа айтам мен түзәм. Әйдә. Мен икенче сүзләрен түзәм көтеп. Әллә ниләр кирәк түгел, түзәрлек. Без. Бу бит минем репертуардан. Нинде жар Раяз? Хәлең ничек дип сорасалар. Сіз келешәсезме? Болсын, шулай. Килеше. Yok, әгәр сіз... Yok, менә эстраданың яртысы түзәрлек дип җырласа да әйме, әллә ниләр кирәк түгел миңа дип мин генә җырлыйм. Ансы да дұрыс әйе. Шулай булгач, Раяз Сасихов, хәлең ничек диеп сорасалар. Вот подстава булды бу. Шуны белмичә утырса, Таратырга җитә белсәң, әллә ниләр кирәк түгел миңа. Бал биргәләр канәгать. 10 бал Раяз Сасихов, махсус бусы. Сиңа үзеңә 10 бал. Мотор җырларың өчен, мотор җырлаганың өчен һәм мотор дөрес итеп катнашканыгыз өчен. Сезгә дә бу турда тагын 10 бал булды бит, әйме? без тырышабыз. Siz tırışasınız, siz əfərin, siz malatsı. Şulay edib biz ikinci turunda yırıb çıktık. Dostlar, efirdə jırlağı kitapşırığı devam etdi. Birgələşib oynayıb, jırlayıb, küləbiz, şayarabız. Bizdəki qızıqlarını söyləyib də, anlatıp da bitirib bulmuyor. Ana barı tek kuriga hem qararğağına kirək. Üçüncü tur, Alina. Ev. Mənə hər birinizə kiringlə sıralar verib gələm, aralaşıb gələbiz, Alina. Нәрсә сораrsın икән инде? Нәрсә sorarmın ikən, eymi? Mənə məndə нәрсә yazılған şunu sorayım. Türkməlini soramaya. Türkməli түгел. Яр. İcattan indi yangalıklar var. Konsertlar bilan yürüyüsünmü, öz üstünde işleysinmi, yaڭа jırlar yazdırasınmı, klipler çürtəsinmi, tamaşaçılarga әйтер фикерің сүзің бармы? Сөйле. Соңғы арада минем ничектер тынычлык дип әйтер идем, шуны дөресен әйтәм, минем тынычлык. Мин яңа җырлар үзем әкренләп яздырам, әмма клип әле төшергәнем юк. Юк, кирәкми клибының дәвамын төшерәсе килә әлбәттә, әмма мин әле уйлап чыгармадым, берәр кызыграк итеп төшерәсе килә инде. Кайсы елларда уйлап чыгарасың? А? Кайсы елларда уйлап чыгарасың? Кем белгән инде аны? Юк, кирәк минем давамы инде кирәк дип аталарга. Әйе. Менә Раяз белән Раяз булышам. Раязның янәшәсеннән китмәскә тырыш. Әйе. Ул ярдәм менән ташламас. Анда теге Рамил abi сине булай итеп кире ала, гафу ит. Әйе. Бөтен кеше шуны көтә бит. Менә сюжетта Раяз язып бирде уже. Алина, Җырлар яздырам. хыялларың шыңгарсын, теләкләреңә ирешеп, максатларыңа үрләп яшәргә насыйп булсын. Гаем, уңышлар юлдашмы. Рәхмәт, үзеңә дә шулай. Шулай Сиңа да булсын. шундый теләкләр. Амин, амин. Достар, üçüncü tur. Üçüncü tur bu sizin için de, bizning için de hem tamaşaçılar için de bir kızıklı turdur deyip uşanıp kalası kile. Çünkü bu üçüncü tur bu kim deyip atala? Mında iki artistni birleştirip kuşkanlarda bir artist kelip çıkan, bir yüz. Mine şunu hazır sizge tanırga gerek bular. Kim bilen kimni kuştular iken? Qarayız. Әзер. Əzir birinci olup kışkırdı. Әйе. Әнвәр. Йөз инде син буласың. Рифат. Әнвәр Нургалиев. Әйе. Aferin, dürüst, 10 bal. Әнвәр Нургалиев hem üstepis deyip duralım. Кара синең атаң түгелме бу? Yok, yok, Şovasız kızınçla karşılay түгел. Кара, Devam etemiz. кызык икән бу мин. Әзер. Əzir birinci tağın, Əzir birinci kışkırdı. Yüzü Leysen Gimayevanın. Aha. Бүтән җире. Бүтән җире менә. Бүтән җире мин беләм. Мин дә беләм. Айгөл Рахимовадыр мыгай. Yok. Илсә Бәдретдинова. Әлсә Бәдер. Yok. Юк. Ой! Илвина. İlvini bırakıp, Ләйсән Лейсен Гимаева. Гимаева. İlvini hem Leysen Gimayev. Bişkə beş. Bişer Leysen beş Gimayev, indi. zeytiniz, zeytiniz, bişkə beş. Dürüst Indi. bile üzerinde balını bilip ala. Мин дә Илсә Бәдретдинова дип әйтмәкче. Да. Dürüst cevap, dürüst. Күлмәк Илвина. Менә бит. Devam etemiz. Син күлмәктән аеп алдыңмы? Күлмәк белә бу. Әзер. Әзер. Əzir, Əzir. Вау. Bunu tamaşaçılar күрәме моны? Göre, tamaşaçılar da göre, biz de göre. Siz de göre. Үләнәстә ул. Siz Əzir. Финансгамы һәм Слушай, Хамдуна пага әйбәт име? Хамдуна Халидә пага. Бигиш. Халидә Пабит. Dürüst, Хамдуна dürüst. пага шуга. Erkin Esnaf'a hem Halide Bilgişi bu. Ne evet. Nişik Менә kuşkaş, Хамдуна пага килеп чыккан бит инде. Күрсәтәле тагын бер, күрсәтәле тагын бер. Кара. Менә иш Хамдуна паның яшь вакыты бер, теге 26 яшь. Rayaz, sen ut bile oynaysın. Hem dünapa işetse, poyiz astına sala oysan ne? Хамдуняша, прости, пожалуйста. Devam etemiz. Без. Әзер. Biz birinci kışkırdı. Мен былай гына әйткән. Бу Ришат Тухватуллин белән Ришат. Тухватуллин, Әйе. потому что ну солдат Шәшә киемен ашаган. Reşat Tukatulli bilen kim? Теге иштәгесе Дима Билан.
Yo, ol tatarlarga. Dürüst. Dema bilan Tatarlarni. Men o'ylab turayotgani. Dürüst aytding. 10 ball alding. Bayağısında sizga 10 ball bergani, hozir sizga 10 ball beramiz. Mana chirotlashib boramiz akringina. Qo'ygan aytgan edim men. Men вообще Yo, boshqa Rishad kelmasay. kiyimidan tanidim. Ayye. Shashindan. Ishtagisi men aytaman, Yujul Salovat Minixanov. Mana bu endi qiziq motor Men dürüst. вообще boshqa kelmadi. Biz davom etamiz Men biz birgalashib. diblagan qishqirdim aytdim. Ikkilashib o'tirsinlar, asl javobni berib ular Потому что ochlarga da ulgurmadi yana. Mana bundan ayırmayın kim ekani. Hazır. Hazır birinchi. Züfer abi Xayretdinov ham Rafael abi Latifov. Dürüst. Zafar Xayretdinov ham Rafael Latifov. Mana birga qo'shqash Rayaz kim kelib chiqqan? Tamir kuşatıgızlar. O bu Sa'id G'ibashov. Yo'ldoslar. Yo'q, Sa'id Do'stlar, G'ibashov endi. mana artistlarla o'ynab shunday rahat sho'l, rahatlanib, kulishamiz, shoirlashamiz. Siz biruk dürüst kun anglay turasiz. Davom etamiz. Hazır. Ikkingizda bir yo'l qishqirdingiz. Kim aytdi? Ikkingiz ayting. Yunusovlarning birisi endi Oydarim Oyrasimi ayırmaymanızsın. Tegisi kim? Atagisi. Rizat Ramazanov yo'qmi? Yo'q. Yo'q, Rizat Ramazanov tugul. Bu Mana ular Qozon yigitlarining bir solisti yo'qmi? Yo'q. Sen Allah qo'ya fikrdan. yo'q. Ular birisi Olmaz, birisi Oydar, Yunusovlar. Men alarni Siz oyim. tanidingizmi endi? Mana ular ikkisini birga qo'shganlar bunda. Şulayım mı? Men hali o'ylaganim Filus tugul ekan deb. No, bunda bulayroq. Olmaz ham Oydar, Yunusovlar. Bu ball ishida ikkingizda dürüst javob berdingiz, shunga ko'ra 5er ballni tugul bulamizda o'rtalay sizga 5er ball bo'lib beramiz. Rahmat. Voh, yigitlar, qizlar, baringizga da bek zo'r rahmat. O. 3-turda rahatlanib o'ynab chiqdik. Ko'chamiz 4-turga. 4-turni shuloq birgalashib, motor tirib birga yirib chiqarib Allah bersa. Munir, endi borsana so'rab berdim, senga da bir motorni qiziqlarni so'rab berasi kela. Sen endi biz har vaqtda sahnada ishlapalar bilan, turli ishlapalar bilan ko'rga irangan. Sen bugun ishlapani solib ko'zlikkina kiyib kelgansan. Qo'ya ishlapa. Ishlapayda qoldi. Ko'bisi sir nishab mana ishlapa kiyasan. Mana hozir ko'bisi bilan ishlapa kiyam. Biz bitlar olsa ko'rmadik. Anda aerodrom. Aeroport ayi. Ko'bisi sir ishlapa kiyasan. Mana Anda aerodromini ko'rsatasiz kelmaydi. Mana endi Sulpan ko'rding, bir nima siri yo'q. Yashirmadik, aytdi, ko'rsatdi hatta. Tutup da qaradı. Narsa, Yarar Munir, endi anglashildi. Bek zo'r rahmat. men chota ulgurmadim. Narsa nechada? Rayazda har vaqtda narsada bo'lsa qiziqsindira, u birsida tutib ko'rib qolisi keladi. Do'stlar, 4-tur. 4-turda biz hozir ayrim komandalar bilan kliplar qaraymiz. Boshdan endi birinchi sizning komanda bilan o'ynaymiz. Sora komandasi. Sora komandasi bilan, anlar yashil komandasi bilan qaraymiz. Boshdan jirsiz, mungsiz, kuysizgina video klipni qaraymiz. Sus deyman. Kuzatamiz. Allah izdivasi. Kuzatamiz. Shunday aytaman. Ondan so'ng jiri, mungi bilan birga qo'shib tinglab qaraymiz. Qaysisi tugel, to'g'ri kelar shuni saylab olirga 2 variant beramiz sizga. Tovushsiz qana degan, jirsiz, mungsiz. Ixtiyor. Mana bunda qo'yam ming ko'rasan sen. Rayaz. Ko'rdik? Tovushsiz, jirsiz, mingsiz. Bu tataristlarda bormi? Bu jo'nasim keladigan joyga o'xshagan. Mana butishlarimni deydi. Yotib turasi keladi. Mana bunday video klipni ko'rganingiz bormi? Dunyo bo'lg'ach, turlicha bo'lar. Motor kelasi keladi. Hazratkina jo'nib yotib turasi keladi. Mana shunday raqslar bo'lar deb o'ylayman. Shunday Balki. Ayting men Unda men sizga yordam eta olmayman, chunki uning o'zinaqa ayrim video klip Bu bo'ladi. men aqllardan bitta bizning ikkimizga bir disk chiqarganlar. Sen söyleysin bizga bal berermisin buni? Hozir qaraymiz. Bu kadar Hozir ssenariy. tovushi bilan qaraymiz. Tovush bilan qaraymiz. Tovushi bilan qaraymiz da anglashlar shunga to'g'ri keladimi yo'qmi? Hayalimda canlar bayım, senin yanında canlar bayım. Küngelimde bin türende yanayım karışayım. Hayalimda canlar bayım, senin yanında canlar bayım. Küngelimde bin türende. Yo'q, Bu почти jo'namda Yo'q, bu jirshining yuzini ko'rsatmaydi. Ili u bik yemsiz bu. Ili u Balki maxsus shunday tushirtilgandir. Ayda hozir tag'in bir variant qaraymiz. unda narsadir aytilib bitilmagan bu yerda. Hozir qarayqal.
Миңа калса беренче варианты күбрәк Миңа калса килешә. икенче өченче ярын кул селкеүләре восточныйрак. Менә восточный стильдә. Мин бу җавап бирү бу юлы Алинәгә тапшырам. Хатын кызның аның сизгерлеге барбыр көчлерәк була безгә карата. Но мин ират буларак икенче ни өчен? Икенче вариантта каласың Һәм Алинәгә төп тавышны бирүне аңа бирәм. Алина. Уста син. Бик уста икәне күренеп тора бит. Хәтта монда мин дә кирәк түгел. Раяз матур сөйләп үзе алып бара. Юк, мин үзебезнең команда өчен. 1-2 яки 2-1. 3. 2. 2. Карыйбыз. Kıyalımda canlar Әйтәм бит микә, менә аның селкенүләре восточный стильдә менә ул. Köngülemde hintürende yana Yol karışık Махсус. Әйтәм бит менә шул движениеләре, менә күр. Canlar bayım Менә матур икән. Менә бит. Менә бит аның җырлаушында. Ответ дөрес түгел. Менә мин шуңа күрә Алинәгә бит инде. Җавап дөрес түгел безнең. Эй, Раяз, бутадың үзеңнең командаңны. Юк, мин бутамадым. Мин шуңа күрә мин ялгыш әйткәнемне аңлап, Алинәгә әйткәнем бит җавап бирде. Алина менә шуңа күрә гел Раязга ярәгә Әйе, Алина гаепле инде, Алина Юк, гаепле. монда- Ярар, бер шулыр урын юк, сезнең баллар җитәрлек. Кара Симон уста. Чиратта алда тагын бер тур булачак. Шата. Яшел командасы белән дә нәкъ шундый ук берәр матур видео клипны карыйбыз да, аннан соң җырга моңга салып тыңлыйбыз. Игътибар экранга. Розалар сыйпап утыра. Роза чәчәк атты, сиңне күрдем. Керфекләремне кактым, торган идем. Шулпан мондай клип күргән бармы? Розаның Юк шул малай. Манер синең. Алма пеште, кулыма төште. Сиңа исә бу алманы. Роза чәчәге алмага әйләнде. Алмага Мин әйләнде. болытта ятам Болытта бугай. ята. Әллә болыт миндә Күлмәккә ята. үзгәрде хәзер. Менә. Аха. Аңлашылды. Күрдек, аңладык. Сюжеттен чак кына булса да, хәзер инде җыры белән бергә тыңлап карыйк әле. Күңелеңдә мәңгелеккә калыр идем Синең белән генә сөюкларында яныр идем Күңелеңдә мәңгелеккә калыр идем Синең белән генә сөюкларында яныр идем Монысы беренче вариант. Туры килә дип саныйсызмы? Алма да юк монда. Роза чәчәге. Алма да юк монда. Монда бер дә юк. Бик- Монда берәр дә юк. Тукта, Юк, бу икенчесе кыз бик тыңлап әкрен карыйк әле. маташа, монда Әйе. микенне җыр булырга тиеш. Әйдәгез икенче вариантны карыйбыз. Бик әкрен генә ята ул. Инде. Bir mingə alma. Монысы туры килә дип саныйсызмы? Монысы туры килмәй. Торы келмей, юк, торы келмей. Тапкансыз малай. Менә Ничектер икесен Менә дә алмаса сайламас. алмаганда Юк, барга анда- тиешле ничек ул җыр. Килә икенчесе менә чәчәк әллә гөлләрем әллә нишәдеме дигәч Әйе. роза чәчәк атты. Сез нигә булышып утырасыз соң әле безгә аңламыйм. Менә Булар юлны безгә сезне бирмәсен. туры юлдан чыгарып маташалар. Белмим, менә икенче җыр әзрәк кенә килешә ул. Икенче вариант дип Икенче сөйләде. вариант, Шулпан син чүгел. Шулпан әйтә юк. Миңа икесе дә килешми. Икесе дә Бу килешми. сюжетка, бу клипка. Белмим. Алайда Давай. бер фикер булырга тиеш. Әйе. Андашын сүзләр булыр. Команда Шулпанныкы булса, но бу Мисән юлы Мөниргә бирәм әйтер сүзне. Өстенлек. Әй, өстенлек. Менә соңгы сүз Мөнир синеке. Там бер вариант бармы? Бүтән бар, башка вариантлар юк. Икенче вариант күбрәк килешә, беренче. Калдырабыз икенче вариантны. Калдырабыз. Монда инде билгеле иде. Килеште бит, әйме? Я протестую, ваша честь. Менә бит. Бездә ике музыкада бер төрле иде, имам. Бездә аерылга авырый. Ә монда берсе кызу, берсе әкрен. Кыз теге әкрен генә. Рифат, бу конкурс өчен ничә балл бирәләр? 10 балл. Менә Раяз миңа булышты, теге ниде? Юк, инде юк. Юк, чынлап та. Әйдә менә шулай ясыйбыз. Безгә 5 балл, аларга 5 балл. Безнең баллар җитә, Мөнир. Кирәкми, безнең баллар җитә. Бүләр. Мин бит Булар булай да алда бара. Булай да Мөнир син миңа булышкан өчен 1 балл дип санарга тиеш. Булмай кал Шакира. Без булай да Аларга 5 балл түбәндә. бирәм. Юк, рәхмәт, кирәкми. Бу турда биреп булмый шул Мөнир. Ни Юк, хәл? аларның авыррак булганы, безнең җиңелрәк. Ничә дәсең инде? Төгәл 10 балл үзегездә кала. Әле 5нче тур бар дуслар. Менә 5нче турда балларны ничек бүлешерсез икән? Күчәбез. 5нче турда дуслар без хәзер экран түгел, рәхәтләнеп җыргына тыңлыйбыз. Әмма дә ләкин бу җырның ахыргы соңгы сүзләре берничә сүзе әйтелмичә кала. Менә шуны сез дөрес төгәл итеп дәвам итәргә тиеш. Әгәр таш менә өстенә туры килә торган итеп басып әйтәсез икән, 10 баллны алабыз да куябыз инде. Так. Беренче команда сезнең белән уйныйбыз, аннан сезгә күчәрбез. Башлыйбыз, тыңлыйбыз беренче җырны. Хәзер. Münirel düşer barı bir
Düşme uzargan şamallar Her günün Mana şu her günün nersedi? Her günün motor ussun. Her günün otpuska kibek bulsun. Her günün mengelik duyulsun. Мәңгілік Мәңгілік tuyulsun. tuyulsun. Mengelik duyulsun dedi. Әйе. Hem de katımız kadar. Kaçına? Ton bir toplu. Aytali. Nende varqalar var? İkinci tapı Otpuska kibek bulsun, motor ussun, mengelik duyulsun. Motor bolsun. Kaçına? Motor bolsun. Точно. Motor bulsun degen yok beyt. Motor ussun gına var. Olsun. Motor. Motor ussun, mengelik duyulsun, otpuska kibek bulsun. Отпуска, конечно. Rahmet. Her günün Мәңгілік болsun. kaldırabız, mengelik bulup duyulsun. Ömürler düşer Barıdır Girişime Мәңгілік uzargan tuyulsun yine, мәңгілік tuyulsun. Her gün Her günün мәңгілік tuyulsun. Sanama. Rüstem Zakirov, mengelik bulup duyulsun. Yıllarını sanama. 10 balını alıp koyabız. Tınlayız, doğağın bir jırını. Bizga bit. Sizge. Kullarım kullarında Gözlerimde yüreğim Mana nenge şu zanda? Variantlar var mı? Gözlerimde. Tağın nese yüreğim yeneşende, yüreğim kisende, yüreğimde. Tağın bir tapırtınları bular mısın? Yok. Bu ne bit? Bular indi bular kızı. Bular indi. Birinci variant deb o'ylayman. To'xtalesin. Haydi, tağın bir tapırtınlar buzabız. kullarında Yüreğim kisende, yeneşende, yüreğinde, kisende. Yerengde. Yüreğinde? Ey, şöyle. Sen de bak. Yüreğinde kaldırabız mı? Ey. Big hour bu. Tanlayız. Sen de deyip gel. Sen de bulsan. Yaxşırak bulur ideyim. Onun var durumda tabii. yüreğimde Big hava serverdegiz koyalar. Kul sabırgani. Balatsa yakarı. Çuvaş Mari Utmurt estradasından kelip otursalar. Ey suyundular edip. Ol bitten anlaşılar işte yüreğimde. Yüreğim kisende de bulurga mümkün değil. Tağfir olar. Sen de bulur da mümkün yüreği. Allah saklasın. Akşam. Yarar, rahmet sizge. 10 bal alıp da 20 bal 5. turda Topladım. topladınız. Yıllar birde Mana hazır sizni Var ol. ketib tushiramiz. Peki yüreğine senin aşkışın benim kisede degan. Потому что akşası ko'p Kim bo'lsa, bilir, kim bilir. Ayaz, ayda klip yasab o'tirma, jonni tinglaymiz. Dinditus, Rayaz, Aline. Indivanın yılı ikeni anladım ki. Sen bizge aytıp tuturmuyuz o Eytip varyantlarni. tutma, belki sizin o'zingizning variantlar vardır. Evet. Sulmasın, ulmesin, şinmesin. Böyle mene ko'rding mi bizga? Bizga вообще olayı. Bu indi sen men artık shingmasin ko'zlaring, Ayy. oshqozon. Yüreğin, anları bitinde kisen bu almıyor. Jüri şu. Sulmasın. Jüri şu. Ey, Sulmasın, ulmesin, şinmesin. no anda gül turunda var ay. Anda iki variant. Ulmesin diye bizde jırlamıyorlar oğlunu açar. Şingmesin baxit gülüme. Men shingmesin yog'inda shingmesin. Shingmesin. Meniki shingmen, Ulmesin shunga ko'ra bular. shingmesin deb. Şingmesin da narsa var adamda şing. Şinmesin, ulmesin, sulmasın. Sulmasın da bulurga может. Olmasın deyip bulayım mı? No, opet sen aynı. Tağın bir tapkır tınlap Хотя kalesi kilemi. индивидуально Haydi, türlüше haydi. можно Yo, ожидать. indi İktibar. Şingmesin de, sulmasın da, alar İkisi de ikisi doğru keleyinler. sinonimler. Şuna göre Şingmesin что-то не эленшик. Sulmasın da bilmiyorum. şingmesin dibinde çulpancırlı. Şingdiler. Haydagi cevap. Cevap. Sulmasın. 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 Точно. Sen Yakuboviç gibi.
Yakovuş'tan da huzur. Sulmasın mı? Ülmesin mi? Şinmesin mi? Mına ile şingmesin, ile sulmasın. Vыбирай. İkisinin birisi. Şu bir ay. Söyle, Bir söyle. bileyim. Şiğmesin, sulmasındır, indi şiğmesin deyip seyirciler oturun. Әйдә шиңмәсен булсын. Потому что ничектер шиңмәсен, ул ничке хәрефләр белән. Анда ничектер шулайрак бара бугай рифмасы. Cevap. Şiğmesin, Şiğmesin. seyirci, ölme. Şinmesin. Tanıyız. Инде. Menevit. Yani mi sizge yardım ettim? Смышлёный. Atı sulmasın deyip oturalar. Menevit. Şinmesin bäxet gülü. Шиңмәсен, бәхет гөлü. Devam edemiz. Tağın bir varyant tanıyız. Сен безгә авырак вариантлар бирдең барбыр. Мөнирнең дискысы Мин аны гел теге аппа нинди кыз бала туда суда булгана дип кенә җырлап йөрим. Aha, demek bunamda 3 varyant var. Rayas. Hoppan indi kız bala, yılmaya, kıltaya, bulgana. Бер туда суда булгана дип мин җырлап йөрим бит инде аны. Mene şundan çıkıp belki yazganlardır da. Юк, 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 юк. Kılana, yılmaya, kıltaya, bulgana. Йылмая. Yo. Yılmaya, Bulgana түгел, kıltaya, кылтаймыйда. bulgana. Кылтая нәрсә диyorsun? Kıltaya Ну, mı? mene, Kılat koy biriydi, vakit sıçra, kıltayı kıltaya birişim vurasın. değil. Haydaki cevap. Йылмая. Yılmaya, değil mi? Kaldırabız mı? Ай. Эйинден кылтай алмайсың. Ama koyun tattın sen bizge eller indi. Bu Linar Yaşın, no benim ne Sen yılmaya diye biliyorsun. Yılmaya. Rayas sen bir şey biliyorsun. Yılmaya, Ул кылтая деп ойлойм. kıltaya diye biliyorsun. Матур гына Кылтая булмый инде ул. Матур гына Булгана тоже булгана матур тоже түгел, булмый. эдеби түгел. Аны менә туда суда булгана Әйе. дип җырлап Йылмая. йөрим. Demek kola, Yılmaya. yılmaya. Tanıyız. Аба, шундай авыр. Моя вообще ауыр. Бик әдәби улисыз. Нишләп әдәби тілдә язмаган ул Тәртиплеләрсез. Мин аны былай гына туда суда булгана дип җырлап йөрмәмен инде. Шуңа күрә булгана булган ул, действительно. Йылмая. Benim bunda bari tek kuvanıştan, şatlıktan indi. Siz yengilgene tügül, tügül cevap vermegene. Rehatlikten gene külesi kile. Pek zor rahmet, buna Rayas. Dürüst baskanı indi indi üstüne. Ну ничего. Надо же. Kızganış, Ничего kızganış. себе, ну, Şakatası. 10 bal bizde kala. Dostlar, indi 5. turda ahırına kelip jettim. Birgeleşip jırlaw ekeni uzganын sezmide kaldık. Rahatlanıp jırlaştık, rahatlanıp oynaştık, gülüştük. Nomine hazır tügel 5 turgada netije yasap. Qaysı komanda birinchilikni oldi ekan? Şunu sanayız. Dostlar, endi ne kadar gene biz ballarını sanasak, sanamasak da siz endi ko'rib qarab bilasiz. Sizga da bek zo'r rahmat, bizga da bek zo'r rahmat. Muhim endi bunda eng muhimi kelib ballar to'plada tugul, eng muhimi bo'lgan tomoshachilarimiz bilan aralashuv, ko'rishuv, bir rahatlanib, yol etib o'tiruv. Kelganingizga, bo'lganingizga, baringizga da bek zo'r rahmat aytamiz. Har biringizda ijod kuchlari, ijodlaringizda o'ngishlar yo'ldosh bo'lsin. Tilagan tilaklaringizga erishib, qo'ygan maqsadlaringizga urilib, bala qazo ko'rmishi, xavf xatarlarga uchramishi, o'ynab, kulib, jırlab beyib yasharga nasib bo'lsin hammagizga. Amin. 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 Hem indi her vaqtdagi o'zimizni motor jurlar bilan tugallab ta qo'ygan. Тышта тыш диләр, ә мин ышанмыйм. Язгы киңлеккә, назга ышан мин. Канатларымда йылкынган үзе, ак каурылары тыштан излейм. Кышкы шиккәнен үземдә беләм, назны күмде кыш, парлары белән. Тышта тыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга ышан мин. Кышкы шиккәнен үземдә беләм, назны күмде кыш, парлары белән. Тышта тыш диләр, һаман ышанмыйм. Бу халәттә тик назга ышан мин. Шалма
Aldağa şeker Nigesin kanat At sinalarını At yılıp kalap Bizlerge şu Kümüp dünyasın Avruları mıhıt Kar bulup yavsun Kış kış ikenin Üzümde bilem Nazlı kumdu kış Karları bilen Kışta kış diler Aman uşanmayayım Bu halette dik Nazga uşanmayayım Kış kış ikenin Üzümde bilem Nazlı kumdu kış Karları bilen Kışta kış diler Aman uşanmayayım Bu halette dik Nazga uşanmayayım Kerpegen tapsın Aklardan akның Urandan bargan Sikimli zatның Şıllansın küzü Ol güzel zatның Bu halattan min Paklardan pakımın Kış kış ikenin Üzümü de bilen Nazlı kumdu kış Parları bilen Kışta kış diler Aman uşanmayayım Bu halatta dik Nazga uşanmayayım Kış kış ikenin Üzümü de bilen Nazlı kumdu kış Parları bilen Kışta kış diler Aman uşanmayayım Bu halatta dik Nazga uşanmayayım Kışta kış diler Aman uşanmayayım Bu halatta dik Nazga uşanmayayım Bu halatta dik Nazga uşanmayayım